Раз, два, три, сбора! Бу егет кызлар сәхнәдә беренче генә мәртәбә түгел, алар Созвездие йолдызлык фестивале лауреатлары, төрле уку йортларын тәмамлаган яшь артистлар. Искәндәр Нурҗанов, мәсәлән, әлеге спектакльдәге ролен инде 9 ел башкара, ләкин һәр чыгыш саен геройның яңа якларын ачам, образга керү өчен күп тырышлык куям ди. Спектакльдә бәлким төп герой булмаса да, минем өчен бу төп герой Султанбек үзенең кызын кияүгә чыктырмакчы була һәм үзенә дә хатын эзли спектакль буенда. Теперь все верят, что я умный человек. Әлеге музыкаль комедия Азербайҗан язучысы Гозаир Хаҗибәковның опереттасына нигезләнеп әзерләнгән. Ул көнчыгыш илләрендәге егет-кызларның яшәү тарихы, аларның борынгы гореф-гадәтләр белән килешмәве һәм шуңа күрә яшерен хәйлә уйлап табулары хакында. Яңартылган премьераның төп режиссеры Александр Туманов әзерлекне август аенда ук башлаганнар. Киләчәккә планнары да зур. Татарстан районнары буенча гастрольләргә чыгарга планлаштыралар. 17 сентябрь көнне инде без Яшел Үзәнгә чыгабыз, анда без Аршин Малалан спектаклен күрсәтәбез. Нурлатка барабыз 14 октябрь көнне, Әлмәткә дә планнар кырылды инде. Шулай итеп эшебез дәвам итә. Созвездие йолдызлык фестивале Татарстан президенты теләктәшлеге белән уза. Ничә еллар дәвамында республиканың сәләтле яшьләрен күреп, аларны үстереп, зур сәхнәләргә чыгаралар. Яшьләрнең үзен табу өчен, булган сәләтләрен ачыклау өчен бу бик мөһим хәрәкәт, бик мөһим платформа. Миллионнан артык яшьләр инде катнашты һәм елдан-ел шул сан күбәя. Мы все сегодня очень волнуемся. Без бүген барыбыз да бик дулкынланабыз, чөнки яңа бинада яңа актерлар белән спектаклебезгә яңа сулыш өрдек. Бу режиссерларның, артистларның уртак иҗат җимеше. Созвездие йолдызлык арт-резиденциясе артистлары сентябрь-октябрь айларында тагын берничә спектакль тәкъдим итәчәк. 12 октябрь көнне Хәсән Туфанның тормыш юлына багышланган Ерактагы йолдыз яктысы әсәре куела. 26 октябрьдә исә Аршин Малалан музыкаль комедиясен кабатлап күрсәтәчәкләр. Аларга билетларны Пушкин картасы белән алырга була. Инзилә Хөсәенова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.